Turmush yemi yaşavda, yaşav yemi gailede degan aytim var. Gaile şumdy yağımlı, жылы hislari bilen tulgan gadi ham şuluk vaqtda bik zor мәгънәгә ия булган сүз. Бит turmush ила шымагына бармый, төрле авырлыклар, киртәләрдә очрый. Моның шулай икәнлегенә сезнең әтиәниләрегез шаһит. Тату гаиләдә яшәү бәхет ул. Гаилә никадәр нык булса, аннан килгән җылылык та шул кадәр көчле була. Ир белән хатын арасына наз, мәхәббәт, бер-береңнең хата кимчелекләрен кичерү сыйфатлары салынган. Бабаларыбыздан алып килгән борынгы гадәт буенча сөйгән ярлар пар балдаклар белән алмашканнар. Чөнки балдак ул саф хисләрне бәхеткә илтүче сукмак икән. Алтын балдакларыгыздай түп-түгәрәк, очыда, чигедә булмаслык саф мәхәббәт учагыгыз мәңге сүнмәсен, сүрелмәсен. Никах һәм гаилә кодексы нигезендә бүген 2017 елның 1 июлендә Әлмәт шәһәрендә сезнең никахыгыз законлы рәвештә теркәлде. Сезне ир белән хатын итеп игълан итәм. Бар балдакларыгыз мәңгелек мәхәббәтегезне избатлап торсын. Бәхетле булыгыз. Хәерле имини юллар сезгә.